Шешкелерге bağışlanan жырлар, алар барса күйді сөздері де менікі. Білім шулай келіп шықты. Сәмсіз. Илнат, сұрау, татар эстрадасындағы ең популяр жырлар тематикасы, 5 нота. Яңадан тәлі, пожалуйста, сұрауыңызны. Татар эстрадасындағы жырларының 5 тематикасын ота. Шешеклер патшасы ол мен. Мәхәббәтләр патшасы шулай ук мен. Кызларының яраткан егеті мен. Ең популяр жыршы мен. Yok, тоқтайын. Сен шешеклер темасы деймін, меймі? Мәхәббәт темасы. Тоғын енді темалар көтерілген татар жырларының. Ғүмір. Ғүмір ярар. Шулай ук менде бар. Һәм башка жыршыларга да мен жазам. Авыл темасы. Һәм рәхмәт сиңа. Һәм туғандар. Әнкәй темасы, туғандар темасы. Ишек ми? Жырлыйбыз ма? Ялгыш исәмсез дидем. Мен яратам шундай эфирны, сиңа ошамый да? Bizde tarifir şunday illa Андай болар ма? Шайтан таяғы дейм. Прикинь, мен амысы мында бірсе эт шегісі деп жазған. Ужас. Kabul ederiz. Хайырлы күннәр. Müziğe söyleyip toptan sonra o. Müziğe tertemiz ümittim normal sıra. Шуңа префив гүлбір сүзден тұра. Шуңа күрә халық шулай жырлый да инде исендә кала. Хәлләр әйбәт, иншаллах. Senin de güzel kıyma. Привет, Хамзат. Всем привет, привет, привет. Эт шегісі деген, представляете бірсі? Мен деген кішілер. А? Шүбілән дегенler. Мен шалыда болам 11 март күні алла берсем яңадан. Бүгін екен болды. Қойда бола бұл. Скажите, как его зовут? 11 март күні бірінші концерт шалды. Шалды тамашашысы отырса прямо эфирда. Мен сіздің шақырам барыңызына. Билетлар нешек разык? Ага, ишетмей қалдым. Ненде сұрау болды соң билетлар? Мені ненде фрукт білән бәйлей аласыз? Шағаштыра аласыз. Ұқшаш? Ұқшаш дұрыс боламыз, еле бәйлей аласыз дұрыс боламыз. Мен фрукты ашаман. Может, мен овощты. Оласы. Коренной не играли сен. Томыршан не буламайды? Yok, біздің сұрау ненде бұл тамаша сұры билетлар тосылары келі. Мені... Үсінті, давайте фрукт. Мені ненде фруктқа бәйлей аласыз? Үсінті... Концерт нешесі күнні? 11 март. Қойда бұла? Шалыда. Барасады көз. Вот уже реклама, видишь? Yo, barısında yaptı bu. Ansağını yapıştı. Avokado deyler. En қызықлы жауапқа не? Өзіңе қойсы. Неше билет? Көңіліңе япырайын ба? 2 билет. Ең қызықлы... Неше билет? 2 билет. Ең қызықлы жауапқа 2 билет. 12? Білесің нәрселер персик. Yok, niye işini yerinde yazsınlar? Alsın tıkı. Да, yazıp oturmaz anda персик. Неге, не үшін? Şu айтып yazıra керек. Привет. Devam ederiz dostlar. İlnat Farkulin bizde konakta. Hem İlnat Gilgeç keyif noşar bula almayı bitindir. Şulay Yok, mı? yok. Жөдірес. Қой бір артистлар кебек кейіп бұзы бермей бит ол. Қойда İlnat şunda. Неге сіз мен бірге насихат бересіз эфирін алайсам? Бүтін кішіге бір күні қазір. Міне? Әбірәншік сөйлешіп бола ме? Күні бойы міне отырға ішіміз шолай сөйлешіп. Biz sene taqdim ederiz. 60 saatlik efirga kelirdik. Мені ризалашып бекілер келешек. İlnat Farkulin юққа ғана біздің студияда бүгін түгіл, чөнки 11 март күні Яршауданың концерті болашақ. Тәугі концерті, шәхсән концерті. Кешкі сағаты 7-де башлана. Билетлар сатуда bileton.ru сайтында һәм шәһәр кассаларында һәм сөз оңайынан біз де 2 билет уйнатабыз бүгін. Оны тарыш өчен сезгә безнең WhatsApp номернасыбыз хәбәр юллара кирәк. İlnat Farkulin кайсы яшешәгә җиләр җимешкә охшаган. Dostlar, o'zi o'ylab topdi. Һәм ни өчен? 8-900-323-02-90 номерimiz. Рәхим итегез языгыз. Тагын бер тапкыр кабатлыйм. 8-900-323-02-90. Юк, беләсезме, безгә җиләк җимеш яшелчә белән итәргә кирәк түгел иде. Безгә кайсы татар милли ризыгы белән
Менә сине бәйләргә була дип Сез әйтәсез. сорауны- Мәсәлән, мин илнатка кысты бит диярем. Шуны ябык кысты бит. Шыққан сайын ауыстырасың. Yok, иди определимся с Сиңа проблемой. кабатма дип әйтеп булмый, мәсәлән. Шел сиңа тоже, между прочим. Мен кем әйтә була. Эш пешма. Ярай, достар, әйдәгез, калдырыйк инде. Ничек бар шулай, әйме башладык бит инде. Менә шушы Сөз. яшьчә җиләк. Безне Лилия кайсыяк әле ул? Лилия? Әйе, Кайсы Лилия турында әйтү? бу Лилия. Күрше кабинетта утыра торган Лилия. Әйтин нук кайсыяк нук. Оныттым бит. Нурлатмы? Юк, Нурлат түгел. Әлкиме? Бер районда, әйме? Әйе. Бар шундый милли ризык, аның исеме Кәкәш. Әйе, шулай. Эй, менә. Әйе, менә эфирда утыра әле. Сине Кәкәшне чагыштырган була. Hürmetli radyo şu dostlarımız, әйдәгез, кызыклы җавапларыгызны языгыз безнең телефон номерына. Киреп киткәнбез икән инде әйме бу темага. Номерны әйт. Милли ризыклар темасы. Номерны 2 тапкыр кабатладым инде. Илнат, үзеңә милли ризыклардан кайсы якын күңелеңә? Нәрсә белән сине сыйласалар, син менә, булды, нарахат дип әйтә аласың. Во! Бәлеш. Бәлеш. Бәлеш? Бәлешнең бит төрлесе бар. Тукта, син бәлешне кайсы Итлесе. өлешне яратасың? Өлешен. Капкачынмы, кыркырларынмы, төбенме, ишин генә, бәлки Yok, капкачын мин обычно Крымда утырган кешегә бирәм. Һәм ишен ашый башлый. Һәм төбенә төшәсең инде. Шомны. Кишер яфрагы сыйлы. Менә Илсия язаймы? Илсиянең җавабын кабул итәбез. Илнат, хәерле көн дигән ул кишер яфрагы белән чагыштырыр идем сине. А? Әйе? Чөнки шундый сүз бар. Кирәкле кишер яфрагы диләр. Менә. Әйе. Илсия, рәхмәт җавабыгыз өчен. Бәдердинова түгел. Ни өчен икәнен дә языгыз әле зинһар, яме. Нигә нәкъ менә кишер яфрагы? Чөнки ул һәр чак яшь. Ул теге көзгә таба салкыннар кырау төшкәч кенә сыргая башлый. Ярар. Илнат, концертка килгәндә, ни өчен мин синең концертыңа барырга тиеш? Ни өчен тамашачы килергә тиеш? Әйт әле аңлат әле. Чөнки әлеге концерт 2 сәгать булачак түгел. Түгел 2 сәгать. Беләсеңме, 2 сәгать бару бу бик яхшы. Әйе. Сәгать та 50, 2 сәгать. Бу Ул иде. максимум инде. Әйе. Анда беренди су кушылмаган. Мин артистлар не тепирмим, башка артистларны чакырмыйм. Мин үземнең музыкантлар, музыкантлар, ударник, барабан, гитарист, баян, потанцовка инде биюче егетләр, кызлар һәм мин алар белән бергәләп биеп җырлыйм. Җыргана түгел, монда бөтен һәрбер сине булмаса да инде потанцовка куелган минем белән бергәлектә. Тере тавыш була. Әлбәттә, тере тавыш, тере музыкантлар, тере биючеләр, тере Илнат, тере барысы да тере. Тере дигәннән менә кукурuz белән чагыштыралар син. Менә кайсы кукурuz консервлы микән, яисә теге Тере басуда үсә торган микән, монысы сер. Димәк, Илсия аңлатып та җибәргән хәбәр, кишер яфрагы. Ул һәрвакыт яшел. Монысы Свежий дигән аңлатайын. Әйе, бер кашыны саргаймы? Һәм шуның өчен һәрвакыт сиңа Свежак. булып калырга насыйп булсын дигән. Рәхмәт Илсия. Достар, языгыз 8-900-323-02-90. Алда инде реклама чыгарылышы, тукталырбыз һәм бераздан дәвам итәрбез. Рекламаны сынкаларыбыз бу мин дип аталган җырны. Илнат, хәтерлисеңме син безгә менә узган ел килгәндә без премьера буларак тәкъдим иткән идек әлеге җырны. Әйе. Шулай бит яңгыраттык, беренче тапкыр күңелдә яңгырады һәм Бүген көнгә кадәр ул бик актуаль, аны бик еш сыйлар. Бу мин. Ишет әле иншалла, бу мин 11 март. Бу мин. Сөйлә, дәвам ит инде үзеңә реклама яса. Сен Аллаһтар ишат җибәргә тиеш үзем мужикына. Мен тавышлай. Китә бу мин. Соң бит әле аңа кадәр реклама бар, анасын күңел. Ага. Мин акурын дибел. Внимание! Говорит, опять принче Марк концерт белән киләмәле шаулыгы. Концерт залында. Рустам, син эштә түгелме әле бу? Концертлар залы, билетлар шәһәр кассаларында. Билеton.ru сайтында. Сез мине не волновай. Концертка килегез давай. Сез әлеге барлык җавапларына күңел радиосының телефон номерына языгыз. Язып кына бирә алмассың микән, пожалуйста? Мин хәзер Үзең яз. яз әле, пожалуйста. Алина, сине күрәселәр килә. Кара. Сине фильтр куймадың. Син нәрсә? Кәкәшне. Син басрайны кала? Мин искә төшерәм, син кайсы? Син кайсы реклама дип. Бөтен ялгыш әйткән идем. Кәкәш нормидер еме юк? Син кайсы районда кала? Менә шуны искә төшерәм бит, Алексей Искинович.
әлгі номерға алар смс yo'llarga Тексттеріңіз. Иә. Yok, если что-то не так, siz мне айтыңыз, Илнат хватит, потому что жаққа керек. Мындай уақытта достар ешірақ жылмайырақ керек сіздерге. Әйе, мына әлгі номерға сіз смс жібере аласыз. Хаминде Хаминде жеңуші әйе менің тамашашыда болса, ол мені екілете приятно болашақ. Прямой эфирда представляешь? Сестер. Грушу жібіш на шансом. Мында варианттар келеді. Не, сен мен айтасың фильтр қоймаң деп. Мен фильтрсіз ама тұршы, Неге күлесің? Yok, мен просто шешінгем, ну, ерте білен тұрып келген, сағат 5-те тұрдым. Сәтсел. Фотосрабисына баршында иротлар, олар фильтрна қылады келі. Сергей Лазаревтың фильтрна алар да ішінде. Yok, менің де айтқаным бар. Алар пістеміш ондай шығайды. Mesela Ruslan Kiram. Мен де смс. Мұнда сұрау болғаны жеңушіге 2 кішілік билет, шақыру билеті. Қарады, Илнат. Шалла концертна хай кемәлі. Мен ненде фруктыға шаған, мені ненде фрукт білән бейлі аласың. Есе, ешілше. Yani senin isimden istemem. Әйір шат. Seni Alina Farfullah Ilnatov tüdürtü. Seni ona üşük paraysan. Пасалына, фаркулла Илната? Мен бик мотор етіп барым, на қара. Все, oldu. Это ты уже договорил. Ну ладно, шынке мен элек фаркулла эпирерлері, элек тибінде біздің дуэт бары, мен 9-шы класса оқығанда уже Татарстан бойынша концертлар қойып. Yok, фаркулла һәм Гүл Жамал дуэті. Бәлкім. Bir tane sen ekipte ol bizden. Ол ақта мен 9-шы сыныпта, 8-шы сыныпта оқығанда. Gülşamalı kimi? Гүл Жамал, иә. Қазірда Гүлфия деген қыз. Ол Ильфа Дәулетшин композитор. Ул бит безнең кайдан китте, помнишь, кемдер белән кунакта утырайды, без аңа прикалываться итеп сорау бирдек. Вәли Осапов безгә хат юллаган дип. Нам без начали переворачивать. Bu nasıl? Bu? Минеке? Seni kirvan mı? Юк. Мен сені бір қой алып бармын. Минең таксида барып эшкәнен карап торам. Нам чуть не пропустили. Бер подставасы сам булайын шатта. Bu minge okşar jırlar tam bulaşak mı? Şu şuraya. Бұл менге ашыған? Поп-рок стилінде ма? Болашақ әлбәтті. Менің бір жырым бар, ана менің абайлар айтады, туғандар айтады, ясатыны, пожалуйста. Анда шундай сөздер бар. Айдардың не жыр әлі ол? Айдардың неше келген сөздері? Айдарны көтеп утырып каласың да телефон. Дем кісі бар инде, в общем. Қорлар регенде деген сөздер бар анда. Ну, мен не успею бұйыл. Быйыл? Быйыл. Ну, қазірге енді анда язға Күзге бұлалар. шығарсың. Ha, oralar değil. Da. Ha, logika olarak. Илнат Фархулин кайсы җиләк җимешкә, үләнгә, яшелчәгә ошагансың? Син әзерме? Иә. Үпкәләмисеңме? Жоқ, неге? Мен башы үпкәләмем. Шулай язады. Син исеңдә калдырып бар. Кишер яфрагы дигәннәр иде, бу булды берәйме? Әйе. Икенчесе, хәерле иртә барыгызга да кыярның озын нечкә бер сорты исемен белмим, чөнки Илнат ябык озынча. Ну, min ellerini uzun demezsin. Ну син кыяр. Ну, ладно. Yarar, kabul et. Ярар. Соңыннан язалар груша җимешенә ашаган, чөнки лампасы сыман янып тора, ышкыннар чыга. Evet. Алга таба свежий кукуруз, чөнки ул молочный, яшь чагымны хәтерләтә. Молочный. Ике балалы молочный. Кыңгырау чәчәге, чөнки гел зыңлап җырлап торасың. Eyvallah. Кыңгырау. Нара хәтер. Пикин кәбестәсе. Бетте Сине шикер. пикин кәбестәсен шаталар нәрсәгә шулайдыр ул белмим. Алга таба Şunu uylap durama Leyme. Biz bu efir ahırına kadar саташып бетәбез. Юк, әйдә, менә шушы җавапларны тыңлыйбыз да, җиңүчене билгелибез. Әйе. Бүтән кабул итмибез. Әйе, бетен кулар. Хәерле иртә күңел радиосы Хамилнат, кыр тутырып, сары көнбагышлар утыра бит әле. Менә шул көнбагышка ашатам мин аны. Гел елмаеп тора ул дигән. Ай. Елайме? Мила. Алга таба киттек. Илнат син бурчак кузагы, чөнки шартлап бурчакларын төрле якка сиптерә, сүзләрен сиптергән кебек.
Әйбәт. Лайдафадан келген. Әйе. Кабул иттек. Тагын Илнат Фархуллин манго булсын. Чөнки Манго. шундый тәмле һәм сочный, мощный җырлар чыгара ул. Манго кебек үзенә тартып тора. Мин мангоны бик Менә Ильяна язган. менә карагыз, миңа Ришат биргән. Әйдәгез җиңүчене син алдына билгеле, торсаң Юк, кайсы. мин билгеләмим. Я кем билгеле, минме? Гына хасы үзеңә булсын. Гынах сүзмә булсын. Үзең сөйлә. Әйдә Манго исеңә Миңа ошады манго. Исеңә төшереп алдымы тагын бар? Тагын бер тиз генә. Кишер яфрагы булды, кыярның озынча нечкә сорты, груша, соңыннан молочный борчак, соңыннан булды безнең кыңгырау чәчәге, булды безнең пекин кәбестәсе, сары кымбагышлар, шартлап борчак тузагы һәм манго. Миңа көнбагыш та ошады, манго да ошады. Әке бәкке кысаке эремшек, энем турып торсын. Яра, манго булса, все, манго җиңүче. Ура! Кутлыйбыз, Ильяна. Молочный борчакка да бирер имен. Яра, алсын инде не. Менә син Билетлар булса карарбыз та. Әйе, юк, бирәчәкмен. Ришат, әйе, мин күңел радиосын бик яратам, күңел радиосын тамашачысын бик яратам. Шуңа күрә мин сезгә яңадан билет бирәчәкмен. Әгәр дә сез сүз бирсәгез, уйнатабыз дип. Уйнатабыз. Все, килештек. 11 март минем беренче столин концертыма рәхим итегез. Син сорау биргән идең, синең концертыңа мин ни өчен барга тиеш? Әйе. Беләсеңме ни өчен? Ни өчен? Чөнки харизма решает. Шылды? Харизма. Харизма решает. Әйе, нәрсә әйтәсем килә? Мангоның харизмасы барбыз. Кеше барыбер хәзер җыр гына тыңларга килми. Кешене бию белән генә да алып булмый. Әгәр дә син җырласаң да, бисәң дәген, определенный энергияңа да биреп кайтсаң, харизмаларыңа да күз күрсәтеп кайтсаң, мин үзем генә түгел. Андай, не? Бар, юк, барсында эшли торган. Чөнки минем шул ударник айтуганлыгын алсаң дагы, ниме? Барабанда. Шул баянчыны дагы гитарасына аларның һәрберсенең үзләренең харизмалары бар, үзләренең һәрберсенең энергетикалары бар. Шуңа күрә шау тамашачысы әлеге концертны күрергә тиеш. Әгәр дә концерт начар була икән, минем концерттан соң миңа килеп әйтә алалар. Мине сүгә алалар бүтән кеше алдында. Әйе, бу начар булды, Илнат бүтән килеп йөрмәде. Юк, бүтән килеп бирмәде дип әйтмәсләр инде. Эшләп бетерәсе урыннары бар дип Бар дип әйтсәләр. Юк, кабул итәчәкмен. Әйе, үзгәртергә кирәк дисәләр. Әйе, әлбәттә. Бик әйбәт. Тек, туктагыз, иптәшләр. Нәрсә бар? Без шушы мангылы кызны җиңдердек бит инде, әйме? Әйе. Аңа бит инде 2 билет ләгә хәзер. Әйе. 11 март көне син аны көтәсең бит инде, әйме? 11 март көнне мин көтәм. Әйдә ул буш кул килмәсен, манго күтәреп килсен. Әйдә ул буш килмәсен, манго күтәреп килсен, сәхнәгә бирсен. Һәм минем авызыма каптырсын. Киселгән манго. Айя, Алла. Ну, әйтә күрсәтәсез, яра. Сез мангоны ничек кисәргә икән беләсезме? Мин беләм. Күбикеме? Ильяна ишеткән булсагыз, бу сүзләр сезнең өчен иде. Әмма Ильяна әйтергә кирәк, билет алуыгыз очракка төшәр иде манго алганча. Юк, хәзер андый бәяләр түгел. Бу мин әлеге җыр турында сөйләшеп алдык, рекламага кадәр дә менә шушы стильдә тагын җырлар булачакмы, әзерләнәме дип мин эфирдан тыш сораган идем. Эфирда да сорыйм әле, Илнат, булачакмы җырлар? Менә шушы стильдә. Бу мин поп-рок стилендә җырлар булачак. Булачак. Хәзер шулай бик матур җыр әзерлим, татарча. Әлеге җырны без беренче тапкыр башка автордан алдым, җыр. Bütün җырларда үземнеке иде, шуңа күрә мин күп эзләдем, күп авторлардан эзләдем һәм әлеге авторны әйтмим, җырчы кышкан әйтәчәкмен. Ошады, аранжировкасын да эшләдек, аранжировкасы ашып бара, барсы да пока нормаль бара. Шуңа күрә март айында мин чыгарачакмын, примерно 20 мартларда. Мин уйлыйм, әлеге җыр яхшы кирер халык күңеленә. Ошар дип уйлыйсың. Әйе. Тәнкыйтькә син бик уңай карыйсың инде, шундый нәтиҗәгә килдем мин. Тәнкыйтькә мин уңай карыйм. Һәм сториска куеп барасың. Әгәр дә син андый-бундый сүзләр язалар икән, әйе. Юк, бик сирәк. Беренче тапкыр Җавап биргәнең бар синең. Җавап биргән бар. Без Җавап хәтта биргән үзебезнең бар. күңел радиосына аккаунтына күрдек синең Әйе. комментарийларыңны. Әйе. Мин кайыр вакытта җавап бирәм, чөнки иногда шундый теге обидно булып китә. Кеше сине белмәй. Әйе. Ничек үскәнеңне белмәй, нинди халәттә үскәнеңне белмәй, ничек яшәгәнен белмәй. Ул шундый сүзләр яза, әгәр дә миңа бигрәк тә әнигә кагылалар икән, минем өчен ул бик Ябык тема дип әйтә. Ябык тема. Илнат, син беләсеңме, Инстаграмда комментарийларда шундый негативларны яза адекват булган кешеләр. Аларга игътибар итүдә кирәк түгелдер ул? Игътибар итәргә кирәк инде, чөнки ул минем Инстаграмда утыра икән, мин подписчикларымны бер кайчан да әйткәнем юк, ул минем тамашачым. Начармы ул, яхшымы? Шуңа күрә, әгәр дә аны андый кешене туры юлга әзрәк кертеп җибәрергә була икән, җыр аша кермәгән икән, димәк сүз аша кертергә кирәк. Долгын арыза Илнат Фархуллин. Бу безнең Үтмәгеме? Бу безнең соңгы лирик нота иде. Үтмә! Без бит әле яшәп туймаган. Ничек син аны исәпләнгән?
Ничего было деген билет он акча мекен. Биллетон. Әйе. Биллетонда барлық билетларда биллетонда. Һәм шәкәрт кассаларында. Мен дә бирер манга сезгә. Башта укыдым, мен дә бирер мангагызга сезгә. Маңгайығызға. Манга дигән нәттеге жар. Әйе, абый аңладым. Таба алдым. Ой, яратам мен эфирда радиода утыра вообще обожаю. İki balalı молочный. Балалы молочный. Қырау шешеге, жүрге гел зыңлап жырлап тұрасың. Ильяны. Birinci taqır başqa aktordan aldım. Güzel. Yazalар екен әйме? Yok, tip iskəninni yalıb. Dana andik şunu turu yok. Narıza ilə tarkuldu. Bu bizden соңғы лирик нотaydı. Ütmə. Biz Vitali yaşar tuymağan. Жалпы біздің қойылым етігі эффект эхайма. Əgər də sən şırlasan da bilsən. Энергияңа. 3 март Кукмаралар болса 3 март менің концерт башланып кете ала берсем. Мартта 11 яршалла. Һәм Буа Балта 24-25 Азнакай Минзәлә һәм Мөслим 30-на кадәр. 19 Мәскәүгә киләм Сәләнкә белән. Анда ни Рештвагап исем оныттым инде. Оештырган. Туймазы көзгә дип уйлыйм. Һәм Уфа 15 апрель беренче сольный концерт. Нижекамск шулай көз көне ала берсәм. Белмим. Бу мин җыры. Да, 11 марта ала берсәм. Бу мингә җавап итеп, бу син дигән җыр языр әле. Бу сингәме? Бу син ишеттем мин. Мен ишет харадым я. Бу син ишеттеңме син мине? Да, знакайлар. Нефтекамск. Кстати, Нефтекамскка мен кирип чыгам 4 марта. 5 жырлап, әйе, ДКда. Андан дерни. Әйе, бәйрәм концертына чакырдылар. Былай көзгә калдырдылар. В Москве сольный концерт yok, только 19 марта буду в Сарянкада. Измайлово, если не ошибаюсь. Все, давай, сенекте, Росик. Мен зарядка бит, если что, сенсе. Ayıplamamız. Әне язган, алмасын мен. Илат белән аралашабыз һәм тыңлаучыларыбыз да актив рәвештә катнашалар әлеге әңгәмәдә. Чиратагы сорау, Илнат Аксириннәр буенча, Аксириннәр бик ушы миңа әлеге җыр клибы кайда төшерелде дип яза тыңлаучыбыз. Кайда, ничек? Клибы Казанда төшерелде, һәм тиз арада гына төшерелде ул. Менә монда мин энекәш утыра, Айдар әлеге клипта ул да төште бит инде. Күрдегез, матур шулай. Егет матур әмне клипны яны карысы була инде. Искә төшерик. Әйе, ул Камал театрында, Кабан күлендә төште. Гомумән тиз арада гына, тиз вакыт эчендә генә. Тагын бер сорау килеп биришкән, исәнмесез Илнат, Татар эстрадасының кайсы хатын-кыз җырчысы белән сез җырламас идегез? Җырламас идек. Сорау. Вот җырлар идемгә җавап. Әйдә, җырлар идем. Җырламас идем, анысын инде. Менә синең өчен дәрәҗә бирелде. Син бу дуэтның атачагын беләсең мәсәлән. Әйе, кем белән? Без бераз Белмим, ул бит инде ул кеше бит аерылып торга тиеш, әйме ул җырчы. Не стандарт булырга тиеш. Сәхнәдә тавышлары, кыяфәте, Ничек кыйланышы белән. Туры киләсен Мәсәлән, белмим. сиңа Илмир Сөләйманов белән җырлау туры килми. Юк. Сиңа синең кебек сикергәли торган дисәм, Бәлки киресенчәдер. Бәлки киресенчәдер. Әйе, шул. Зәйнәп апа белән дуэтыгыз шәп чыгар иде. Зәйнәп белән әйе. Зәйнәп апа соңгырада теге бик шундый стильле ханым гаиләдә дип әйтергә кирәк эмас. Бик яратам Зәйнәп. Туры килеп торасыз. Ләкин Зәйнәп ападан әйтә бушка. Үзең ата. Илсия белән дип уйларым. Илсия Бәдретдинова. Әйе. Кем белән җырламас идең?
Ул аны хәтта ки уйласа да сиңа әйтмәячәк. Әйе, анысы мен әйтмәячәкмен. Дөрес эшлисең. бар мы сиңа дикше? 45 минут бар ди. Алар бар. Бар. Алар диеле Алар, күрәсезме? ярар, эфирдан соң сөйләшерсез, яме? Кемнәр ничек? Илнат белән аралашабыз, дуслар. Илнат Фархуллин бездә кунакта. Илнат, җырлар, музыка дөньясы турында без синең белән соңгы тапкыр очрашканда сөйләшкән идек. Нинди стильне яратасың, нинди жанрны яратасың, машинада йөргәндә нәрсә тыңлап йөрсең? Я. Менә соңгы арада ничектер син сизәсең микән аны? Безнең эстрадада да үзгәрешләр бар, һәм җырчылар күбрәк креатив булырга тырышалар. Кемнәндер үрнәк алып микән инде ул, анысын мин әйтә алмыйм, ләкин креативлык ничектер беренче урынга менде кебек, күтәрелде кебек. Аерылып тору, ниндидер моңарчы булмаган теманы күтәрү. Ләкин шунысы кызык, синдә бу инде күптән бар иде. Мин шуны нәрсә дип җавап бирә алам. Креатив, әгәр дә сәхнә тотыш була икән, тотышлык буенча сорау бар икән, креатив дисәгендәме, аны бер кайында алып булмый. Или синдә бар ул, или юк. Шулай бит инде. Әгәр дә кием икән, аны кайында алып була. Кемнәр карап. Әгәр дә җыр икән, шулай аны кемнекенәдер ошатып язып була. Шулай бит. Шуңа күрә сорау нәрсәдән? Аны әле мин сорауында яңратмадым, хәтта син үзең җавап бирә башладың. Креатив булыр өчен әйме, менә син эзләнәсеңдер инде. Эзләнмичә генә хит булырлык җырлар язылмый. Юк. Менә чынлап әйтәм, эзләнгәнем юк. Әгәр дә ул туа икән, ул туа. Тумый икән, ул тумый. Шуңа күрә әгәр дә эзләнеп утырасың икән, син вообще ялгышып әллә кая кирип китергә мөмкинсең. Шулай бит, башка направлениедә. Мен дә ләктем инде әле генә. Ну, не совсем дөрес дип әйтмәсем, чөнки стилистика охшашлык бар, нота буенча, әйбер буенча, назарак ул ялгышты, гафу ит моторга. Җырларга килгәндә, син беләсеңме, менә бу җыр 100% хит булачак икәнен. Белеп язасыңмы, белмичәме? Минем элек язганда шул ук яшьлек язым, Аксиреннәр һәм Сары розалар. Әлеге җырларны шул ук Сары розалар гына алсак, әлеге җырны миңа 200 меңнән артык акча тәкъдим иткәннәр ие. Мин аны сатып алырга, әйе. Мин аны бирмәдем, чөнки вакытта мин төркемдә эшлидем, мин белдем, тиздән инде монда таркаласын, һәм ул 3 ел ятты җыр, һәм иң беренче җыр итеп мин аны чыгардым. Һәм мин ниттем? Үкенмәдең инде. Үкенмәм, шулай килеп чыкты. Мин аны белдем, ул халыкка ятасың. Кем сораган иде? Кем 200 мең? Кем сораган я? Әйтмим шул. Юк. Инсалы. Ишимдә калсын ди. Безнең 3 минут, 2 минут, 3 минут вакыт калды бары. Концертны надо еще раз анонсировать, понимаешь? Анонсларбыз. Что-то потом такое, что, блин? Да, фишки-то Стэнни вам подарила. Прямо сейчас расписываю. Минем зарядка бетә, в общем. Давайте Баракзада. Уфада 15 апрель. Нет, нәрсәгә продалды. 15 апрель Уфа. Бер көн вакыт калды, кстати. 1 мартка кадәр генә барлык билетлар да 700 сумнан. Без шундый акция җибәргән идек бәләкәй генә. Түгел бер көн вакыт калды. Бу шалы буенча? Юк, шалы түгел, бу Уфа. Уфада шулай апрель 15. 700 рублей до 1 марта. Все билеты. Все билеты. Ну, иртәгәдән уже үзгәрә. Сиңа беләсең кем белән туры килер җырларга Зиләйлә төркеме белән? Зиләйлә? Триосы белән. Тоже прикольно. Меларын араларында ник йөрим. Такой этот получился бы, да, ну, хайповый, но дуэт. Дуэт уровень был. Квартира была. Да. Прикольно было бы, да? Квартира була. Алла сине хуп күтәреп алалар, әйме? Балалар теге шусы. Алар күтәреп кенә түгел, мен вертолет кебек байтып йөртергә может. Значит. Прикольно, әйме? Бейләр буенча әйтәм, 400 микән 450 ме?